Сен менә шушы журналистикада гомер буе эшләргә җыена, татар журнал чынлап әйтәсең. Выгораниеләр була инде, мен аларны графикка кертергә тырышам. Без яңа йолдызлар ача алабыз. Әле татарча стендапта бит менә үзебезнең Нурлан Сабуров юк, үзебезнең анда Павел Воля юк. Татар айтишнигы белән яшәү, ул менә шаныл сиңа үзенә яңа футболка алдырырга бирми. Аннан соң билгеле бер вакыт узгач, сиңа әйдә яңа фатир алабыз дип әйтә. Менә син менә шушы акылсыз кызлар кебек булырга телисеңме? Мин бит акыллы хатын белән яшим. Типа менә мин харту ясасам, мин бит инде андыр нормально эшләргә тиешмен. Зачем нам свадьба, когда у нас есть ипотека? Әйтәм, вот, әйтеп салды бу. Мин монда ни эшлим? Минем нидер классташлар уже 3нче ирләреннән аерылып. Мин белмим, ни өчен синдә андый комплекслар бардыр. Ни өчен синдә бар? Укытучы кыз татар гимназиясеннән килгән. Юк инде, барыбер. Минем татар телем камил түгел. Менә еллар узгач та миндә дә шундый фикерләр тур дип мин өметләнәм. Охшайте осознанные зумеры. Сәлам, бу Алсу һәм син тасма проектын карыйсың. Бирегә мин янәшәмдәге төрле кызыклы шәхесләрне чакырам һәм шушы әңгәмәләр аша үз юлымны эзлим. Алар сиңа да файдалы булыр дип өметләнәм. Әлегә минем каналым кечкенә, шуңа күрә язылырга онытма, бу миңа зур этәргеч булачак. Озак сузмыйча таныштырам. Бүген кунакта Динара Зиннәтова. Динара, сәлам. Сәлам. Күпләр аны беләдер, креатор кебек күбрәктер инде һәм мин аны бүген башка яктан ачып карыйсым килә. Теге эксперт һәм башка андый темалардан читләшеп китеп какие-то женские штучки. Но без әлбәттә профессиональ яктан да Динар белән танышачакбыз. Динар, ничек син? Әкрен генә. Ничек сиңа? Көз эшемисеңме, эшлисеңме? Таксида йөрим. Менә бу бик борчый. Ни өчен борчый? Син такси бәяләре борчыймы сине? Такси бәяләре дә борчый һәм такси бәяләреннән күбрәк борчый менә шушы таксида йөрү өчен эшлимме дигән сорау. Әйе. Син көндә офиска йөреп эшлисең, бит? Минем бар удаленка көннәре. Атнага 1-2 тапкыр кайчакта мин өйдә калып эшлим. Әмма ул көннәр минем офиска караганда тагын да загруженрак, тыгызрак булып чыга һәм мин бернәрсә өлгермим. Стрессовать итәм. Әмма тырышам инде. Бүтән эшләремне эшләп өлгерергә. Синең бит үзеңнең full time эшең бар һәм аның белән бергә Иделне дә алып барасың һәм башка проектларында. Ничек син Идел белән аны шулай бүлеп? Бик авыр. Яки Идел ой азагына гына активлашамы? Идел бер яктан ул чыннан да ой азагына таба активлаша. Әмма ой буе инде мин бүтән чатларда булгач, Рәмзиянең һәрбер килгән хәбәрләренә җавап бирергә, процессларда катнашырга тырышам. Һәм инде журнал эшләре буенча кайчакта кайдыр чыгыш ясарга кирәк булгалый. Дидер текст социаль челтәрләр өчен нәрсәләр язарга туры килә. Тырышам инде включаться итәргә, русча әйтмешли. Шуңа күрә төрлечә була. Әйе. Мин әңгәмәне нәрсәдән башларга идем. Без икебездә Динар белән Әлмәттән Казанга күченгән беренче елларны, нишләптер мин Әлмәттән кешеләрне бик сирәк очрата идем монда һәм кемдер очрагач шундый гаҗәпләнә идем. Ой, русча ул шундый акыллы кеше булса, Динар менә шундыйлардан шуны әйтәсем килә. Һәм Динара иҗатында да, еш кына блогында да, кайгына барса да, стендапларында да син үзеңнең шундый элекеге провинциаль дип әйтик инде шундый бэкграундга мөрәҗәгать итәсең һәм монда мин дир параллель үткәрәсем килә. Ешрак бит инде авылдан килгән балаларда комплекслар була һәм алар теге шәһәргә күченгәч үзләрендә ниндидер барыбер бер этап булып ала, кирип китә алмыйсың, итә алмыйсың. Синдә андай бер булдымы? Әйтик, Әлмәт бит инде ул барыбер алдынгы шәһәр булып санала әле. Казанга килгәч дип әйтәсеңме, менә Казан тормышы. Ул яктан дидер комплекс булмады дип уйлыйм. Чөнки мин инде шәһәр кешесе буларак үземне ничектер нормаль тоя идем. 1 ел мин Чаллыда укып алдым беренче курста. Шуңа күрә промежуточный шундый этап булып алды. Чаллы инде ул Әлмәткә караганда зурак шәһәр. Шуңа күрә Казанга мин бик теләп, бик хыялланып
инде мәктәптә укганнан бирле мин үземне Казанда укырмын дип күзаллыйдым. Шуңа күрә монда килү минем өчен шундый табигый булды дип әйтә алам. Ә инде комплексларга килгәндә, алар шәһәр тормышына бәйле түгелдер. Дидер башка әйберләр, синдром самозванца, менә теге профессионаллар дөньясында үзеңне ничектер алар белән бер рәткә куярга тырышу, шуның белән бәйледер күбрәк, бәлки. Миндә нәрсә булып алды? Мин авылда тусам да мәктәп гимназиядә укыдым шәһәрдә инде, шәһәр гимназиясында. Һәм анда һәрвакыт ниндидер актив булдым инде, җырладым, теге олимпиадаларда катнаштым. И дөресен генә әйткәндә, шулай теге синең күтеңнән мактап йөргәндә, йолдыз дип йөргәндә, һәм син килеп керәсең Казанга, анда син беркемгә дә кирәкмисең, анда һәркем үзенчә кайный, шундый ниндидер бер ара үземне югалтып алган идем, обидны булып алган идем, менә шундай бер белән мин очраштым. Сине Казан, димәк, әйбәт кенә каршы алдымы? Минем бәлки ниндидер ожиданияләр, көтүләр дип әйтмиләр ничек була татарча? Көтү. Булмагандыр бәлки ниндидер зур өметләр. Чөнки мин Әлмәттә яшәгәндә киресенчә, мин алай мактап, мин Әлмәттә яшәгәндә бер нинди активист булмадым, һәм ниндидер конкурсларда да катнашмадым. Мин журналистикага керүне инде югары сыйныфларда гына әйттем укытучыма, һәм ул әйтә, нишләп син хәзер генә әйтәсең? Нишләп без сине хәзер генә активлаштырырга тиеш дип инде. Нормаль кешеләр бит инде мәктәп буе анда 5нче класстан бөтен конкурсларда катнаша. Мин типик бала идем, бер нинди талантсыз, бер түгәрәкләргә йөрмәдем мин. Шуңа күрә киресенчә мин монда килеп, ничектер монда башлап җибәрдем менә шушы юлны, үземне иҗади яктан үстерүне дип әйтә алам. Беренче менә бу креаторлык оеткылары синең кайчанлар йөзеп чыгып йөргә була? Гомумән бөтен тормышны күз алдына китерсәк. Менә мин гел исемә төшерәм, ничәнче 6нчы сыйныфларда укганда минем дус кыз бар иде, Даша, һәм ул шундый бик креатив иде, без аның белән бергәләп художественный мәктәпкә йөри башладык, әмма мин бер четверть кына йөрдем дә ташладым, чөнки мин өлгермәдем, миңа әниләр җитешмисең, бер нәрсә өлгермисең дип. Әмма ул бик ни иде, шундый иҗади кыз иде, һәм без аның белән дус идек, һәм ул ясый башлады бер вакытны комикслар, просто дәфтәрләрдән кисеп. Әлбәттә инде мин дә аларны ясый башладым. Ниндидер сериаллар карый идек без, һәм ниндидер Америка исемнәре кулланып, имештер без сериалны комикс итеп язабыз, әмма сюжетны үзебез уйлап табабыз. Менә шундый комикслар аны аерым тегеп, ниндидер җепләр белән журнал чыгарып карый идем мин, шулай ук дәфтәрләрдән, ниндидер кагазьләрдән, китапчыклар минем хәтта берсе генә саклана, 2000нче елда эшләнгән ниндидер бер дәфтәр кисәге. Мин үземне инде шул вакытта уйлыйдым, менә гәҗит чыгарам, журнал чыгарам дип. Чөнки без авылга кайтып йөридек, һәм минем әби-бабаларым газеталар алдыра иде, Татарстан эшләрен, һәм шул вакытта ук бәлки кызыксынып киткәнмендер журналистика белән. Шунда башлангандыр бәлки, әмма ул бөтен минем эшләнмәләр, мин алардан бераз үсә төшкәч ояла башладым һәм укырга киттем. Алар әле бер араны бер папкада өйдә калганнар иде, пакетта. Аннан соң мин инде укырга киткәч, уйлыйм бит инде, мин әйтәм, шундый кринжовый, һәр әниләр моны табып, алар скорее всего инде күргән булганнардыр. Но мин вакытта, шундый кринж, хәзер менә киләс тапкыр кайткач, мин аларны ыргытам. Һәм бер кайтуда мин аларны барысын да ыргыттым. И хәзер мин искә төшерәм һәм шундый кызганам. Шундый ни булыр иде, истәлек бәлки. Димәк, барыбер балачактан килә бит инде ул ниндидер задаткалар. Хәзерге вакытта синең, мин профессиональ яктан сөйләшмибез дип әйттем дә, инде барыбер сорыйсы килә, синең тормышың нинди сфераларга бүленә дип әйтергә була? Менә әйтеп киткәнчә инде бар full time эшем, мин IT компаниядә эшлим. Күптәннән инде мин гадәттә IT компанияләрдә эшлим, чөнки минем иптәшем айтишник, һәм аның белән яши башлагач, ул миңа әйткән иде, син менә шушы журналистикада гомер буе эшләргә җыена, татар журналистикасы әйтәсең.
Һәм ул мине ничектер үзе шулай илһамландырып җибәрде. Менә IT компанияләрдә копирайтерлар кирәк, пиарщиклар кирәк. Син үзеңнең эшләреңне инде куллана аласың дип. Һәм шуннан соң- Ни өчен ул IT компанияләрдә копирайтер булуны үстен күрде? Менә әйтик, татар нигә караганда тип анда акча күбрәк булгангамы, типа акча күбрәк, перспективалар күбрәк, әйе. Ничектер. Мин үзем дә кызыксынып киттем аңардан, сораша башладым, сөйли башлады. Үземә дә кызык булып китте. Мин собеседованиеларга йөреп шулай итеп урнаштым. IT компанияга башта берсенә, аннан соң инде берсенә килгәч, аннан китсәң дә икенчесенә шулай ук IT-ны эзлисең, чөнки миңа бу комьюнити бик ошады. Андагы кешеләр, аларның акыллы булуы, аларның бер башка, алар бер яктан шундый объектив, физический, индидер, ничек дип әйтим, физик дөньяны өстен күрә дип әйтимме соң, приземленный. Миңа һәм четко шундый бөтенләй бер дә шундый исәпләнгән дөньяда яшиләр. Миңа бу бик ошады, стабильлек хисе бирә торган, һәм алар үзләрен һәрвакыт үстерәләр, нәрсә укыйлар, спорт белән шөгыльләнәләр. Шундый идеаль кешеләр. Минем шул идеаль кешеләр белән эшлисе килә. Шуңа күрә IT-да, әйе, әмма инде минем барыбер үзем татар журналистикасында укыгач, һәм гомумән мәктәптән бирле шулай татар теле, татар мәдәнияте белән янып яшәгәч, минем тормышымда моңа да бер өлеш бирәсе килә иде. Һәм мин төрле проектлар эшләп карадым. Кайсылары уңышсыз булды, күпсе. Аннан соң килеп чыкты менә Чугугли татар кызы дигән проект. Һәм ул көтмәгәндә популярлык яулады. Һәм шуннан соң инде мине ниндидер татар дөньясына күбрәк катнаштыра башладылар, чараларга, проектларда катнаштыра башладылар. Мин аларда катнаша башладым IT белән бер рәттән инде. Һәм менә бүгенге көндә ничектер шулай килеп чыкты. Минем бар full time һәм мин журнал чыгарам. Ул рус телендә, әйе, әмма аның хәтта рус телендәге иделгә ләгү өчен миңа калса, минем менә шушы татар телле проектларда катнашу урын алгандыр дип уйлыйм инде. Шуңа күрә бүген менә IT компания, Идел журналы, татарча стендап бер вакытны шулай пайда булды тормышымда. Тагын нәрсәләр? Төрле проектлар. Әйе, кичкенә проектлар булгалый кайчакта миңа язалар. Мәскәүдән бер агентлык вакыт ВК өчен дидер, шундый проектлар өчен кайчакта кичкенә заказлар килеп тора. Шәп. Синең гомумән яңа проектларга яки булган проектларны яңарту тәҗрибәң күп кебек, һәм үзең дә әйтеп киттең, яңа проектлар башлап карадым дип. Синең булмадымы теләгең менә әйтик анда Идел форматында шундый зур журнал башлап җибәрү, медиа ачып җибәрү андый теләгең? Минем һәрвакыт мин ул идея белән Көрәшәсеңме? көрәшмим, ул һәрвакыт миндә бар. Әйе. Әмма мин белмим кайсы моментта мин аның белән шөгыльләнә алам. Мин эшләп карадым бер кичкенә проект. Ул заварка дип атала. Мин хәтта дизайнер, Мин аны хәтерлим. дизайнерга заказлар бирдем. Әйе. Дизайнер миңа бөтен фирменный стиль эшләп, аны бик озак эшләде. Ярты елга сузылды. Һәм минем дә бераз уже башка проектлар барлыкка килде вакыт эчендә. Вакытымны да тутыра башладым. Мин аны эшли башладым, әмма башка проектлар инде минем өстемә аугач, вакыт та, ресурс та калмады кызганычка. Аннан соң инде мин буталдым аның концепциясендә, чөнки мин аны башта бер төрле итеп күз алдыма китердем. Идентикны миңа ничектер башка төрлерәк итеп эшләп бирделәр. Һәм мин таба алмадым урталыкны. Хәзер белмим, һәр вакытта юк. Мин хыялланам кайчанда булса, ниндидер шундый зур проект эшләргә. Әмма хәзерге вакытта мин булган проектлардан белмим, ничек баш тартырга, ничек чыгарга. Чөнки уңышлы итеп башкарыр өчен әлбәттә инде вакыт кирәк, ресурс кирәк һәм күп кенә эшләрдән баш тартырга кирәк. Менә ресурс дип әйттең, синең ниндидер выгорание чаклары булгандыр инде андай чаклар һәм ресурсларны каян туплау. Чөнки синең белән бит инде эшләгән бар һәм ниндидер креатив тиз арада кирәк булганда, сиңа мөрәҗәгать итәсең дә, син тиз арада ничектер уйлап каяндыр тартып чыгарасың, һәм бу нык шаккатыра. Мин янәшәдә андый кешеләрне Зөләйха Камалова бар, аның бер төрле баш мие ничектер эшли, синең дә шундый, ләкин сез төрле барыбер сфераларда. Һәм
қоян ул шундай қоян сіз табасыз ул креативлыкны мин аңлап бетермим. Ул минең башка төрле төзелеше бугай. Бәлки шундый вакытларга туры киләдер һәм ресурсный состояниегә. Дөресен генә әйткәндә, выгораниеләр була инде, мин аларны графикка кертергә тырышам. Кеше выгораниесен планлаштыра. Аның үз графигы бар. Менә журнал тапшыргач, мин тоям үземнең менә ресурс юклыгын. Берничә көн, бер атна, гадәттә, бер атна точно була инде. Мин ниндидер рутинный эшләрне генә эшли алам. Креатив таләп итмәгән эшләрне. Чөнки мин текстлар язу миңа кыен була башлый. Чөнки менә мин бер атна эчендә интенсивно яздым, редакцияләдем текстларны һәм минем күрәсе килми текстларны нидер бер вакытны. Һәм инде аннан соң ял итү, дөресен генә әйткәндә, бик гади. Сире гади ял итәргә кирәк. 1-2 көн вакытында йокларга ятып, тәмле әйберләр ашап йөрсәң, нормальләшә состояние. Беләм, синең тормышыңда спорт та күп. Хәзер ул әзрәк, кызганычка вакыт әзәйде. Әмма спортчыннан да кешеләр бирә. Чөнки тренировка вакытында син үзеңнең ресурсыңны тоясың. Минем көч бар икән, мин менә монда хәлдән тоеп, монда минем дыхание бетмәде. Һәм инде үзеңнең ресурсыңны тойгач, башка эшләрдә дә бик ярдәм итә торган әйбер. Сиңа еш теләмичә, эшләргә теләмәгән эш белән күзгә күз очрашырга туры киләме? Яхшы сорау. Ни өчен сорыйм? Чөнки нәкъ андай әйберләр хәзерге вакытта ресурсны күп ашый кебек. Менә төп эшемдә IT-компаниядә, әлбәттә инде төрле задачалар барлыкка килә, алар миңа барсы да ошап бетми. Кайберләрен инде үзеңнең аша чыгып эшләргә туры килә. Әмма калган проектларда мин тырышам үземә ошаган, үземне илһамландыра торган эшләрне, проектларны гына алырга. Булгалы инде кайчакта менә татарча стендапта безнең иң зур проблема кеше җыю. Һәм концерт яхшы узганнан соң мин шунда яратам бөтен ул кешеләрне, бөтен ул атмосфераны. Әйтәм, без яңа мәдәни ниндидер күренешне булдырабыз татар дөньясында, яңа татарча юморны. Мин шундый наполненный состояниедә. Но менә, мәсәлән, безнең була бит чаралар Шәрык клубында, кеше җыелмаса, комикларга язасың, атна буе язасың, личкаларына кирип язасың. Юк, үзегез килегез дип. Үзләрен җыю кыен. Үзләрен тартырга кирәк. Үзләрен тартырга кирәк. Чөнки мин үзем бу эшкә үземне биреп эшлим. Таксида, усадыда минем һәр офис, таксида килеп җитәм вакытында, стендапны юлда язырга тырышам, вакыт булмаган вакытны табып. Кешеләр просто, мин бүген булдыра алмыйм. И все, минем шундан соң менә мин кеше гневный сообщениелар яздым чатка. Әйтәм, все, миңа нәрсәгә кирәк, сезгә кирәкми икән, миңа нәрсәгә кирәк. Укытучы апа кебек кеше, шуннан да. Вот төрле моментлар була. Шуңа күрә менә әйтә алмыйм, кайбер процесслар чыннан да ошамый кебек тоела, әмма нәтиҗәсенә җиткереп эшләгәннән соң синнән бәхетлерәк кеше юк ул мизгелдә. Шуңа күрә ниндидер баланс табырга тырышамдыр инде. Мин гадәттә үлчәп карарга тырышам. Әйтик, миңа киләләр икән ниндидер проект белән, ниндидер предложение, тәкъдим белән киләләр. Мин рутина турында уйламаска тырышам, мин сразу күз алдыма китерәм нәтиҗәне. Менә мин нәтиҗәгә ирешкәч, мин бит менә бу эшне яхшы башкара алам. Мин аны башкаргач үземне никадәр бәхетле итеп хис итәчәкмен. Нинди булачак дивиденд. Һәм ул акча булмаска мөмкин. Ул булырга мөмкин, анда нидер билгеле бер аудитория, билгеле бер кешеләрнең ниндидер рәхәт булган сүзләре булырга мөмкин. Үзем өчен үземә нәрсәнедер дәлилләү булырга мөмкин моның нәтиҗәсе. Мин мондый проектта эшли алам икән дигән. Шуңа күрә һәрвакыт шуны эшләп карыйм, үлчәп карыйм. Һәм әгәр дә нәтиҗәсе миңа ошаса, мин алынам. Но процесс вакытында мин үземне могу ненавидеть ризалашкан өчен. Бу бөтен иҗади кешеләрдә шулайдыр инде. Миндидер
сер ачмыймдыр буларны сөйләү белән. Син үзеңне күбрәк иҗади кеше дип саныйсыңмы яки рациональлык күпме синдә? Чөнки менә башында әйттең, айтишниклар миңа менә шулай бер белән ошый дип. Аларны бит инде күбесе шундый стереотипны күз аллый, әйтик алар коры, эмоциясез. Чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Ну, төрлеләре бар инде. Әйе. Мин үземне иҗади кеше дип саныйм. Әмма менә IT миңа шушы рациональлекне бирәдер, бәлки шуңа күрә мин шушы ике эшне бергә алып барырга тырышамдыр. Чөнки кечкенә чакта миңа һәрвакыт бөтен претензия иде, игътибарсыз булуым һәм дөрес чамаламавым дидер әйберләрне. Хәзер мин үз үземне заставляю, чөнки IT-дә эшләгәндә һәрвакыт синең отчетлар, синең планнар, синең бөтен әйберне син соннар белән үлчәргә тиешсең, һәм бу минем тормышыма структура кертә һәм бик ярдәм итә дип әйтә алам. Ну, вообще, әйе, иҗади булуны бераз нитә, структурировать итә. Шәхси темага кергәнче ансы соңрак стендап турында бераз сөйли башладың бит инде, тоже кызык. Соңгы арада бит инде бик активлашып китте, соңгы ничә ел дип әйтергә була. Бу шулай тыйыламы? Әйе, ул шулай тыйыла. Ни өчен? Чөнки даими рәвештә һаман саен нәрсәдер эшләп торасыз, һәм син үзең генә түгел бит, сезнең реально сообщество бар, комьюнити бар, һәм анда билгеле кешеләре бар. Вот, шул комьюнити турында сөйләле, чөнки татарча юмор һәм бу гомумән яңа әйбер кебек. Комьюнити. Ну, мин булган комьюнитига килеп кердем, һәм үзем дә көтмәгәндә оештыручы булып киттем бу эштә. Чөнки мин килгәнче, татарча стендап мин килгән вакытта, ул шундый эстрада кешеләре белән дус булган кешеләр, туйлар алып баручылар, менә шундый кешеләрдән тора иде. Һәм аларның КВНчиклар инде, әлбәттә. Рамил Агдеев, ул инде КВНнан килгән кеше, һәм аның бөтен дуслары шушы комьюнити КВНчиклардан тора иде. Анда күбрәк инде егетләр иде, кызлар юк иде дә бугай, ялгышмасам. Алар Чаллыдан күпчелеге, Казанда бик күп түгел иде. Рамил үзе Чаллыдан бугай. Әйе, Рамил үзе дә Чаллыдан. Һәм без инде монда оештыра башлагач, нидер грант акчаларына без лабораторияләр эшли башладык. Яңа комиклар безгә килеп кушыла башлады, һәм алар шундый төрле. Алар инде КВНчиклар да түгел, эстрада белән бәйле кешеләр дә түгел. Мәсәлән, Баязит бар безнең Зайдуллин, вообще бриллиант. Миңа калса, без аны шундый... Аның рилслары бик яшьләгән миңа хәзер. Ой, шундый. Миңа калса, бик кирәкле кеше татарча стендапта, бик мөһим фигура бүгенге стендапта, чөнки бэкграунды бик кызыклы. Ләйлә Лерон, ну, ул миңа арчыда, мин килгәнче дә чыгыш ясагандыр, бәлки, чыгыш ясаганы бар иде. Соңгы арада ул шулай активлашып китте. Аның үзенчә стиль. Аннан соң инде менә лабораторияләр оештырганда безгә иҗади дөньядан Зилә Хөсәйнова килеп керде. Яшь кыз. Яшь кыз, театр белән шөгыльләнә. Аның бөтенләй инде үзенчәлекле амплуа, ул театральлек кертә. Һәм ул килгәнче миңа калса андый кеше юк иде татарча стендапта. Ул шул ягы белән бик кызыклы һәм бик шундый үзенчәлекле бер шәхес. Аннан соң гомумән Казанда башка төрлерәк инде, Чаллы стендап белән чагыштырганда. Шундый кешеләр, әмма зур концертлар оештырганда, әлбәттә инде Чаллы егетләре дә киләләр. Әмма алар инде күбрәк шундый гаиләле кешеләр дә бар алар арасында, Казандагылар арасында да шулай бар, шундыйлар бар, старичоклар. Шуңа күрә алар инде акчасыз чараларга йөрмиләр, бушка эшләгән. Безгә инде күбрәк менә ачык микрофоннарга энтузиастлар килә, кем әле үзен татарча стендапта тикшереп кенә карый һәм үсәргә тели. Шундыйрак комьюнити. Күбрәк анда нинди кешеләр килә? Алар шулай ук үзләрен башка профессиядә тапкан, ләкин КВНны, стендапны отдушина итеп күрәләрме? Яки нинди чара алаларның өчен? Ял итү чарасы кебек. Әйедер дип уйлыйм, ял итү чарасы. Әлбәттә инде без өметләнәбез татарча стендапны шундый
Профессиональ дәрәҗәгә, профессиональ дәрәҗәгә чыгарырга бигрәк тә Рамил Агдиевның хыяллары, да амбицияләре бик зур әйтә. Син күз алдыңа китерәсең, без бит татарча стендапны моңарча булмаган нидер күренеш иттереп үстерә алабыз. Без яңа йолдызлар ача алабыз. Әле татарча стендапта бит үзебезнең Нурлан Сабуров юк, үзебезнең анда Павел Воля юк дип качыклау шулай илһамландырырга ярата. Шуңа күрә кешеләр киләләр, хобби буларак кабул итеп, әмма инде без тырышабыз нидер мөмкинлекләр ачарга, грантларга заявкалар бирәбез, күләмле чаралар оештырырга тырышабыз һәм кем белә, бәлки шуннан да килеп чыгар шундый дәрәҗәгә күтәрү. Барыбер бик мөһим эш кебек. Сиңа никадәр мөһим яныңда менә шул әйтеп киттең, Рамил дип илһамландыра торган, әйтгәндә Иделне алганда Рәмзия, шундый тоже бер корычтай кеше. Никадәр мөһим сиңа инде яңа әйберләр эшләгәндә, яки зур әйберләр эшләгәндә шундый таянычлы, тоже илһамландыручылар булу, яки синең үзеңдә җитәме ул әйбер? Әлбәттә җитми. Миңа калса, менә минем бүгенгә бөтен уңышлы килеп чыккан проектларым бик көчле команда белән эшләүгә бәйле. Китапханәне алсак, мәсәлән, тоже зур этап. Тәбриз командасы, чөнки әгәр дә анда Тәбриз булмаса, белмим, мине чакырсалар, аерым нидер кеше, мин бәлки чакырмаслар иде дә, анда Тәбриз булмаса, Иделне алсак та, татарча стендапны алсак та, бөтен уңышлы килеп чыккан проектларда бар команда, бар шундый тулыландыра торган кешеләр. Шуңа күрә мин әлбәттә инде үземне генә шундый кирәкле кишер яфрагы дип әйтә алмыйм. Синең үзеңнең подкастларыңда да бик подкастың булды, стендапларыңда һәм социаль челтәрләреңдә шундый бик күп самоирония, шундый ничектер үзеңне булай иттереп, ничек аңлатны, самоирония күп синең үзеңдә, һәм тоже синең үзеңнең фишечкаң булып килеп чыга инде бу. Без җәмгыятьтәге Динараны беләбез, аңладык примерно, менә өйдә якыннарың белән син нинди үзеңне ничектер тасвирлап күрсәт әле? Мин шундый уктыр инде, белмим. Әйтә алмыйм, ничектер бик каты аерылам дип. Күпчелек вакытны инде менә эштә, төрле проектларда көн саен соң кайтам, шуңа күрә өйдә сирәк булгалым дип әйтә алам. Ял көннәрне дә качакта төрле ниләрдә чараларга барга туры килә. Шуңа күрә бәлки минем белән аралашу җитеп җитмидер якыннарыма. Алар сине аңлыйдыр инде барыбер. Без бу юлны сайладык дип, менә бер вакытны шулай без туганнарга кайттык та инде иптәшем белән. Һәм ул да күп эшли, һәм әгәр дә мөмкинлек булса, анда ял көннәрне чыгарга, күбрәк акча эшләргә, яисә соңгарак калып эшләргә, ул һәрвакыт бөтен шул мөмкинлекләрне куллана. Чөнки ул инде өйрәнгән, мин дә бит инде гадәттә төрле җирдә йөрим. Бер вакытны шулай кайттык та, туганнар сорыйлар, ни өчен, нишләп сез гел ял итмисез, ничек сез шулай яшисез, нишләп ял итәргә бармыйсыз, ял көннәрендә бер кая йөрмисез дип инде претензия кебек яңгырады, һәм ул шундый кызык җавап бирде, мин хәтта үзем дә гаҗәпләндем, әйтә. Без менә шундый юлны сайладык, диде ул. Һәм миңа шундый ошады бу җавап, һәм мин аңа бик рәхмәтлемен, чөнки бу безнең шундый командный выбор кебек яңгырый. Чыннан да без үзебезне үз эшебездә табып инде ошаган эшне эшләргә тырышабыз. Чөнки ул да үзенең эшен ярата дип уйлыйм мин. Шуңа күрә, бәлки качандыр, анда белмим, балалар туса, гаиләлерәк кешегә әйләнермендер. Әмма бүген инде менә үземә ошаган проектларда эшләү миңа бик зур бәхет китерә. Канәгатьлек. Әйе. Өйдә булгалыйм инде, без менә ял көннәрне кайда бергә барырга тырышабыз. Кичләрен бергә уздырырга тырышабыз. Соң кайтсак та барыбер һәрвакыт утырып сөйләшәбез, иртән бөтен хәлләрне, бөтен булган вакыйгаларны. Безнең менә гаилә дип әйтергә ярыймсың.
Мин шундай инде күп сөйли торган кеше булырга мәҗбүр. Айтишник белән яшәгәч, чөнки ул һәрвакыт без чәй утырабыз, һәм ул әйтә: "Ну, сөйлә, ну, рассказывай." Һәм бу иртән дә, кич белән дә. Әйе. Минем уже юк. Мин кич белән сөйләдем, все, без аннан соң йокларга яттык. Иртәнге ашка утырабыз. Ну, рассказывай, там, ну, төн генә бер нәрсә дә булмады. Ну, юк, синең бит һәрвакыт нәрсәдер бар, әйдә сөйлә. Мин әйтәм, неужели кызык инде мин сөйлим инде бөтен анда Идел журналы турында. Әйе. Белмәм, кызык микән алар турында тыңларга. Ну, вот шундый кеше. Сорагач кызык димәк. Вот шундый кеше мин өйдә. Аха. Син бер ара еш куя идең иреңнең шундай индер ПП завтраклар Әйе, бер пешерә иде вакытны ул. бар иде аның Аның хобби. белән кызыксына бугаймы? Вакыты булганда, әйе, аның бар шундый хобби, күптән түгел ул пәһләвә пешерергә өйрәнде өйдә. Ну, кыен түгел икән дөресен генә әйткәндә. Просто махсус ни кирәк? Камыр, тестофила Әйе. дигән. Сатып алып. Әйе, тестофила әйе. сатыла. Ул шундый ниндер катлы нинде Әйе. камыр. Шундай әйберләр, әйе, кайчакта аның вакыты булса, ул ПП әйберләр пешерергә тырыша. Шундай, әйе, бар иде. Менә син әйтеп киттең, айтишник белән тору дип, бар бит инде жена айтишника дигән феномен. Сезгә кагыламы андай бер юкмы яки? Әйе, мин аңа җибәрәм рилслар айтишник белән тормыш турында. Аның ничектер теге кызам ул аның өчен яки нормаль реакция күрсәтә? Гомумән бик тыныч кеше. Син дә тыныч. Әйе, без ничектер безнең шундый тандем, без тыныч кешеләр. Без хәтта менә бергә кайтабыз бит туганнарга. Әйе. Мәсәлән, аның ягында әнисе һәм апасы бигрәк тә шундый ничек дип әйтәм, кычкырып сөйләшәләр димме, эмоциональ. Анда һәрвакыт шундай. Һәм алар бөтенсе, һәм племянница да кайтса бигрәк тә бергәләп сөйләшәләр. Һәм без шундый, икебезгә дә бераз сәер. Чөнки без өйрәнмәгән. Өйдә шундый тавышларга. Бездә һәрвакыт тынычлык өйдә. Шуңа күрә, ну, айтишник белән тормыш инде ул рациональлек, ул шундый бөтен нәрсәне дә исәпләү дип әйтимме соң. Ну, да юмор юк. Нәрсә сөйләсәм дә бу бик сәер яңгыраячак кебек. Мин просто бер мәзәк сөйләдем бер көнне стендапта. Аңардан көлмәделәр. Сөйлә. Без көләбез. Әйе. Татар айтишнигы белән яшәү, ул менә кайчан ул сиңа үзенә яңа футболка алдырырга бирми. Аннан соң билгеле бер вакыт узгач, сиңа әйдә яңа фатир алабыз дип әйтә. Вот шундый тормыш. Бик сәер. Ну, бу вообще-то бик әйбәт качество. Һәм ул айтишникларда гына түгел, ул хәзер егет кешеләрнең күбесендә бар Бу кебек. бик яхшы. Әйе. Ну, мин саныйм аны ниндидер акыллы кешенең признагы дип дөресен Бер яктан әйткәндә. әйе, әмма мин просто белмим, нормальмы бу юкмы. Мәсәлән, ул гомумән тормышта бик минималистичный. Ул бер артык әйбергә акча тотмый, мәсәлән. Мин күп нәрсәгә акча тотам. Хотя мин тоже бик особо ни түгел инде. Теге потребление белән көрәшергә тырышам, потребление культурасы белән көрәшергә тырышам, хәтта ниндер язмалар язганда, әзерләгәндә. Әмма миңа кычыкта оят булып китә, чөнки менә мин көн саен каядыр кафега керергә мөмкинмен. Ну, бит вакыт ашарга пешерүгә вакыт җитмәү. Әйе. Әмма, ну, вот шул әлегедә баягы таксида йөрү. Чөнки үзе метрода йөри хәзер. Чөнки аның офисы үзәктә. Шуңа күрә белмим, мин үземне гаепле тоям кайчакта. Шундый азгын җәмгыять. Без барыбыз да шундый, ахрысы, соңгы арада. Гүзәл белән беренче подкастта сөйләшкән идек. Хәзерге яшьләр, алар ниндидер дофаминовый әйберләрдән, тиз дофаминнан тора. Әйтик теге, алар үзләренә фатир ала алмый, зур ниндидер максатлар куя алмый, ләкин кечкенә әйберләр белән ничектер күңелләрен күрә һәм бер көнлек дөньяда шунсы да булса рәхәтрәк кебек тоела. Шуңа күрә мин уже моңа гаҗәпләнмим дә, кеше үзенең күп акча тотканына
Бу бик әйе, теге безопасность теряется, но барыбер ансыз булмый кебек уже. Бер яктан әйе, әмма менә минем иптәшем андай әйберләрне бик каты тәнкыйтьли. Кайчакта мин ниндидер әйбер тели башласам, ул көләргә мөмкин. Һәм тәнкыйтьләргә мөмкин. Менә син менә шушы акылсыз кызлар кебек булырга телисеңме? Мин бит акыллы хатын белән яшим, дидер шундый әйберләр әйтергә мөмкин. Ниндидер трендлар, ниләр турында. Тик шуңа да карамастан, ул миңа күптән түгел туган көнгә Dyson белән китте. Мин әлегә аңа тотынырга куркам, чөнки мин әле мин ышанмыйм аның минеке булуына. Әмма нәрсәсе кызыклы, мин ул Dyson турында беренче тапкыр әйтеп алганда, мин әйттем, вот, минем чәчләрем начар, Dyson'ның менә чәчләрне бозмый дип сөйлиләр дип, беренче тапкыр шулай дип әйткәндә, ул миңа әйтә, син жертва маркетинга. Син шушы менә акылсыз хатыннар, алар сиңа рекламирует, син шуны телисең. Шулай дип көлгән иде, әмма ул миңа бүләк итте. Шуңа күрә белмим моны ничек дөрес бәяләргә. Бер яктан ул тәнкыйтьли, икенче яктан ул инде менә ярар инде, күңеле булсын инде. Син үпкәләмисеңме аның өчен? Аның әйткән ул сүзләрне мин башта үпкәлим. Аннан соң мин карый башлыйм тирә-ягыма, һәм чыннан да менә син әйтеп киткән кешеләрне күрә башлыйм, кемнәр менә көн саен анда 500 сумга кофелар алып. Бу мин. Ну мин үзем дә минем бар периодлар. Кайчан мин күп акча тотам, кайчан мин бераз үземне контрольдә тоторга тырышам. Әмма мин карыйм чыннан да кайбер менә яшь кешеләр, мин аларны кызганып куям. Алар чыннан да шундый корбаннар кебек, маркетинг һәм дөнья тутырган шушы ниләрнең корбаны кебек. Һәм чыннан да бит инде аларга аннан соң авыр булачак. Безнең менә үзебезнең фатир бар, тик шулай да мин ниндидер әйберләр турында сөйли башласам, иптәшем миңа һәрвакыт әйтә, син пенсиядан нәрсә эшләргә җыенасың? Син кайдан акча алачаксың? Ул мине ничектер менә шулай җиргә нитә, төшерә күкләрдән. Шуңа күрә мин башта ачуым килә, мин әйтәм, ну синдром отложенной жизни була ярамый, хәзер нәрсә өчен яшисең, хәзер ниндидер күңелле әйберләр булырга тиеш дип. Әмма инде аннан соң уйлый башлыйм, әйтәм, ну юк, ул дөрес әйтә. Дөрес әйтә, ышанычлы. Мин бит аны шундый булуы өчен яратам, ышанычлы һәм стабильлек бирә торган шундый рациональ булуы өчен. Мин хәзер уйлана башладым. Нәрсә турында? Кофе турында? Юк. Кстати, мин уже 3нче көн кофе ичмим. Так что мин тоже молодец. Ну, минем өчен просто кайфны күтәрә торган нинди ритуал әйбер. Күбесе шулай дип инде аны кабул итә. Теге кофейняга кирип эчмәсәң дә барыбер иртән туркада кайнатып эчәсең инде, ниндидер үзеңә рәхәтлек алыр өчен. Вот, нәрсә әйтмәкче идем, менә тоже узган беренче подкастта сөйләдем инде мин 25 яшь кризисы турында, һәм ничектер менә син сөйләп утырасың, хәзер син барыбер миннән улырак, һәм менә еллар узгач та миндә дә шундый фикерләр тур дип мин өметләнәм, дөресен генә әйткәндә, чөнки әлеге вакытта аның бер әсәре дә юк, әлбәттә, ләкин минем янәшәдә тоже шундыйрак кеше, киләчәкне уйлый торган кеше инде. Шуңа күрә шул якка барабыз дип өметләнәм инде мин. Вот, мин сорамакчы идем. Син бу темага сөйләшергә рөхсәт бирдең бугай миңа, дөрес информация буенча сез никахта гына торасыз, әйбәт? Бу получается как гражданский брак. Бу сезнең үзегезнең шундый индир сайлаумы, яки вакыт җитмиме? Вакыт та җитми һәм хәзер нишләптер кызык та түгел кебек инде, һәр бик сәер булыр иде инде зур туй оештырырга. Вакытында ни өчен өйләнмәдек? Чөнки безнең никах ничектер туганнар белән узды, без туганнар чакырдык, әлбәттә. Һәм ул үзе ниндидер туй вайбы бар иде анда. Чөнки без аннан соң фотосессиягә киттек. Аннан соң инде просто вакыт җитмәгәндер, чөнки һәр вакыт бер эштән икенче эшкә күчеп йөрү, ниндидер проектлар һәр вакыт, һәм минем һәр вакыт сорау туа иде, без хәзер туй эшләсәк, ул кайда булырга тиеш? Без анда кемнәрне чакырабыз? Минем бөтен дусларым Казанда, мәсәлән, туганнарым
Ютазы районында. Әлмәттә. Аның туганнары особо күп түгел, оралаша торган туганнары. Дуслары да күп түгел. Шуңа күрә ничектер ниндер концепция тумады башта. Хәзер инде аннан соң безгә 30 яшь тулды. 30-дан соң эшләр дә күбәйде. Тагын да сәйрәк. Хәзер инде туй ясау инде. Ну, бәлки язылышып булыр иде. Әмма икенче яктан туганнар туй көтә кебек. Бу мине стопорить итә һәрвакытны. Но мин хәзер кайдан үземдә ресурс табып нидер чара оештырырга тиеш. Мин хәтта кунакка кеше чакырырга да куркам үземнең өемә. Чөнки бу барыбер ничектер обязывает. Кеше нәрсә әйтер, дидер, бер дәрәҗәне тотарга кирәк бит инде. Яшь барган саен ул дәрәҗә үсә бара. Типа, менә мин хәр туй ясасам, мин бит инде дидер нормально эшләргә тиешмен. Уже анда яшь чактагы кебек, как попало, не пойдет, ничек анда әлеге эшләр иде. Шуңа күрә ниндер планка бардыр үземнең башымда. Аннан соң мин уйлый башладым, бәлки без кайчанда булса, үзебезнең йортыбызны сатып алсак, частный уже дом. Бәлки анда, менә үзем күз алдыма китерә башладым. Анда уже син домашний атмосферада ишек алдында ниндер ни эшли аласың. Кичкенә шундый мини-фестиваль кебек форматта. Шулай хыялланып, һаман туйга барып җитмибез. Әмма без инде әйтеп киткәнемчә бергәләп фатир алдык, һәм ул безнең икебезгә язылган. Шуңа күрә мондый поступоклар дип әйтим инде минем өчен паспорттагы кул куюга караганда мөһимрәк адым кебек, күрсәткеч. Шуңа күрә ничектер тынычландык та инде яшибез. Булай. Минем бер видеограф иптәшем бар. Алар кызы белән бер 10 еллап очрашалар бугай. Но мин ничәптер аңардан кыймый идем сорага, ничен сез һаман өйләнешмисез дип инде. Һәм бу җәйне сорадым да, әйтәм, сез һаман өйләнешмәгән бугай, ничәп сузасың дип инде. Вроде как шундый төпле егет инде ул бик. Зачем нам свадьба, когда у нас есть ипотека? Әйтәм, вот, әйтеп салды бу. Ну, то есть, кешеләр күрәсең аларга ул кирәкми, алар өчен нидер зур мөһим бер түгел. Үзләре өчен ничектер шулай уртага салып сөйләшкәннәр дә һәм менә яшиләр. Ну, әлбәттә, туганнарның сораулары туа һәрвакытны. Хәзер, конечно, миннән әни уже сорамый, кайчан язылышасыз дип, ул хәзер бала табу турында күбрәк аның бөтен претензияләре. Ну, чөнки мин аңа бер вакытны әйттем, әгәр дә бала булса, инде язылышабыздыр, мин әйтәм. Анда чөнки уже всякие процесслар кирәк, нитеге документаль яктан. Шуңа күрә ничектер шулай яшибез. Күптән түгел безнең тагын шундый сүз чыкты, һәм миңа ул шундый җавап бирде. Иптәшем инде. Ул әйтә, без күптәннән язылышыр идек. Ну, син бит нидер мероприятие телисең ди. Ул әле ничек дип әйтте, татарча тәрҗемә әйткәндә, ул ничек яңгырый? Мәҗлес. Син бит мин ояла торган мероприятие телисең. Ну, типа, где я буду стесняться. Ул бит айтишник булгач, бераз баробушка, цафобушка. Шуңа күрә шунда икән сәбәп. Мин белмидем. Ну, бик тыйнак кына якыннарың белән шундый бәйрәм кызык буладыр инде ул. Вот, ну это просто тоже мои мечты. Син йорт турында әйтеп киттең, тоже бу сорау минем башка килеп киткән, менә йорт хиссе. Хәзерге вакытта бит инде күпләргә, күп кешеләр өчен үз өең булу, ниндидер безопасность белән равняется, кем өчендер ул теге кешеләрдән качып ял итү урыны синең өчен йорт гомумән ул андый төшенчә нәрсә һәм кайсы җирне син йорт дип атыйсың? Ну, менә без хәзер яши торган фатир, беренче үзем, ничек дип әйтим инде. Хәзер без яши торган фатир, ул минем тормышымда үзем эшләп алган фатир дип әйтергә була инде, хотя, конечно, анда минем өлешем. Мин ул кадәр күп эшләмәгәндер, бәлки. Минем өчен ул менә шундый чын өй, мин анда үземне куркынычсызлыкта итеп хис итәм. Һәм без инде анда ничә ел яшибез, 20-нче елда.
19 жылда сатып алдык ялгышмасам, 20 жылда көчүндүк һәм койткан сайын киш белән менә мин кайтам, бөтен менә шу чаралардан соң ишекне ачам һәм мин үземне шундый бәхетле кеше итеп хис итәм. Это минем өем бар. Үземнең монда һәрвакыт тыныч, монда минем яраткан кешем, монда барысы да мин теләгәнчә ремонт, мин теләгәнчә инде җиһазлар, минем утырып эшли торган өстәлем, миңа илһам бирә торган китаплар. Минем өчен менә шундый урын. Һәм мин бик бәхетле үз өем булу белән. Һәм барысына да бу хисне кичерергә телим. Шәп, рәхмәт. Сезнең бер кайчанда теге күченү әйтгәндә Чит илгә. чит илгә китү андый теләкләрегез булмадымы? Булды, әлбәттә, безнең дусларыбыз күбесе китте чит илләргә. Һәм төрле вакытларда безнең дә төрле уйлар булгалады инде. Әмма без калдык. Алга таба ничек булыр белмим. Безнең дусларыбыз, мәсәлән, Америкага күчеп киттеләр. Без алар белән шалтыра төшеп сөйләшәбез кайчакта Zoom-нан. Һәм ул шалтырау. Ну, анда вакыт арасы күп. Әйе, вакыт арасы күп һәм ул шалтыратулардан соң Роберт һәрвакыт әйтә, нәрсә күчәбезме Америкага? Менә шулай. Мин бик куркытамын ди сүзләрне әйтәм. Так, без бит, мин әйтәм, вроде приземленныйлар уже как бы. Ну, аның инде бар кайдадыр баш миендә шундый уй, кайчанда булса, бәлки күченеп китү дигән уйлары бар дип беләм. Әмма әлегә инде без алдагы планнарны корабыз Казанда. Алга таба күз күрер. Мәскәү турында сөйләшкән булды беренче тапкыр. Әмма миңа Мәскәү ошамый. Минем вайб түгел. Мин анда үземне һәрвакыт шундый хис итәм. Кечкенә итеп. Әйе. Минем дә андый хис бар. Питер миңа ошамый. Мәскәү төрлечә була, ел фасылына да карый инде. Соңгы тапкыр барганда, ничектер мин шундый отпускка бардым инде. Һәм шундый арып кайттым. Кай вакыт барасың, наоборот, илһамланасың аның масштаблары белән. Ну, бәлки ишке халәткә караптыр инде ул шәһәр. Гомумән бит инде син кая да барсаң, үзеңне алып барасың, шуңа күрә монда шәһәрне дә гаепләп булмый. Вот. Һәм мин сорарга идем, сез бит инде әти-әниләреңә еш кайтып йөрисез. Ну, еш дип инде кайтып йөрисез барыбер. Андагы йортта син үзеңне ничек хис итәсең? Ну, минем әниләрем хәзер авылда күбрәк яшиләр инде. Алар хәзер әти-әнисенең йортында яшиләр. Минем әби-бабамнарның йортында. Һәм анда кайту инде ул кичкенә чакта әбкәйләргә кайту кебегрәк хисләр бер яктан, чөнки шул йорт, бүрәнәле йорт, мунча, ишек алды. Икенче яктан моңсу буыннарның алмашуын күзәтү. Әйе, чөнки инде авылда башка кешеләр икәнен күрәсең, башка төрле анда гаиләләр, кешенең аз булуы, ниндидер хуҗалыкларның таркалуы һәм андай әйберләр инде әлбәттә бераз шулай нитә, күңелне шиметә. Әмма җәй көне кайтканда инде әлбәттә шундый энергия алып киләсең. Элек мин кайткач тырыша, ну хәзер дә бар инде, Чоугли татар кызы өчен идеяләр алып килә идем мин авылдан. Чөнки анда кешеләр башка төрле итеп аралаша һәм инде шәһәр тормышында оныта башлаган әйберләрне шуннан эзләп табып, ниндидер авыл көнкүрешенә бәйле әйберләрне искә төшереп киләсең. Шул ягып рәхәт. Син Чоуглины үзең генә алып барасың, бит? Әйе. Анда башка Юк. идея эстәп торучылар юк. Юк, шул хәзерге вакытта юк. Элек предложкага кешеләр еш яза иде ВКонтактеда. Хәзер калмады шул. Хәзер бу сорауны ничек нормаль итеп сформулировать итәргә икән. Бездә барыбер бит инде татар кызларында аерым тәрбия бар дип әйтергә кирәк, һәм аның барыбер йогынтысы көчле. Һәм аңа килеп кушыла ниндидер башка менталитетның вайблары, шәһәр вайбы. Никадәр син үзеңдә тоясың шушы татарча тәрбияне дип әйтик? Ну, Чоугли татар кызы шулай барлыкка килде. Менә шушы татар кызы тәрбиясенең
зур шәһәр тормышы белән очрашуы, гомумән бик күп анда шундай ниләр, противопоставлениеләр дип әйтимме соң, бер-берсенә бәреләләр һәм бер-берсенә туры килмиләр, чөнки сиңа гомер буе кечкенә чакта әйтәләр. Былай Кычкырып сөйләшмә, болай әкрен генә утыр, күренмә, артык нитмә, выскочка булма, менә шундай әйберләр. Инде Казанда, гомумән, зурлар тормышында сиңа киресенчә уңышка ирешү өчен үзеңне күрсәтергә кирәк. Һәм менә шушы әйбер инде миңа калса төп конфликт тудыра торган әйбер, һәм ул әлеге көнгә кадәр дә миндә яши. Чөнки мин нинди генә чарага барсам да, мин үзем гади эшчеләр гаиләсеннән, һәм нинди генә чарага барсам да, мин кайчакта үземне хис итәм самозванка итеп. Мин кешеләрне алдыйм кебек. Бигрәк тә ниндидер бик укымышлы, ниндидер культурный тусовкаларда, төрле анда, менә күптән түгел булды бит әле, син булдыңмы анда? Особняк Демидовада булды. Пресс-конференция сезонны ачу. Мин анда озак вакыт булмадым. Тик мин нишләптер ул минем туган көн иде. Һәм мин анда барырга ризалаштым. Мин ул көнне эштән удаленка көне алдым. Мин әйтәм, мин менә шушы көнне үземә ошаган җирләргә генә барам. Шундай налайте. Менә шушы пресс-конференцияга барам. Тик андагы кешеләрне күргәч, һәм андагы вайб, анда подкаст өчен түгел. Силә кызык. Төрле бит инде анда бар важный кешеләр. Элитарный шундай вайблар. Элитарный, чиновникларның туганнары. Безнең фонарь сүнде. Катлыйм. Менә бер көнне бардым мин пресс-конференцияга. Это уже другой жанр включился. Анекдотлар сөйлеп. Кызлар, стендап башлана. Короче, бар шундай әйбер, менә мин ниндидер зур чараларга барам кайчакта. Һәм анда үземне тоям ниндидер инопланетян самозванка итеп. Мәсәлән, күптән түгел булды Особняк Демидова, Живой городның пресс-конференциясе. Һәм мин анда бардым үземнең туган көнемдә. Мин ул көнне основной эштән отгул алдым. Мин әйтәм, бу көнне үземә ошаган җирләргә генә йөрим. Ниндидер якты эмоцияләр кичерәм. Һәм килдем, анда шундый күп кешеләр, һәм алар барысы шундый культурный тусовкадан, ниндидер анда чиновниклар да бар, чиновникларның балалары да бар. Ниндидер важный кешеләр, уңышка ирешкән, алар бөтен шундый матур итеп киенгән, мин ашыгып чыктым өйдән, мин особо миңа вообще пофиг иде ул көнне. Һәм мин үземне тойдым не в своей тарелке. Ни өчен? Чөнки барысы да шундый ниндидер мөһим әйберләр турында сөйләшә. Минем була кайчакта, мин утырам нидер чарада, мөһим зур масштаблы чарада, һәм мине чакырганнар бит инде, менә кирәкле кишер яфрагы дип чакырганнар. Һәм минем кинәт исемә төшәндер флешбеклар, үземнең мәктәп еллары, әлмәт, ниндидер балачак картиналары. Мин монда ни эшлим? Минем ниндидер анда классташлар уже 3нче ерләреннән аерылып. Әллә ничәнче балаларын үстерәләр, мин ничек монда барлыкка килдем? Не так уся. Не так уся. Шуңа күрә төрле чаклар була. Шундай булгалый мискилләр. Синдром самозванца. Минем вот полностью такая же Син картина. укытучы кызы бит. Син нишләп? Син уже все, синең интеллигентный бэкграунд бар. Юк, укытучы, ул укытучысы это все равно другое. Башкача ул. Барыбер миндә гап-гади тәрбия тоже шулай эш гаиләсеннән һәм
Беренчедән миндә ауылдан булуыма комплекслар бар иде мәктәптә укығанда. Мин килеп йөридем шәһәргә бит инде көндә анда. Син татар гимназиясында укыдың бит. Иә. Мен менә пятиэтажка, минем йорт. Иә, һәм син 24-нче мәктәптә укыдың бугаймы? 24 ул бик шундый элитный мәктәп булып санала иде. Просто ул яңа иде. Ну, может быть. Ну, анда Емгли бар иде инде һәм 24-нче мәктәп. Вот, гимназия татарчалар арасында, типа интеллигентный. Һәм мин барып керә идем инде мәктәпкә шундый уже орган кыяфәттә. Анда, ну, олы классларда мин тушлар буй башладым һәм кыш көне син килеп керәсең. Синең анда тушларың аккан була, урамнан салкыннан остановкалардан барганда, автобуслардан күчә һәм мин үземне шундый убогий итеп хис итә идем. Ул янәшәдә торган кызлар каблукта шундый суперский, алар һәрвакыт формадан килмиләр иде, башкача киенәләр иде, бүтән форма кияләр иде. Анда чәчләрен туздырып, бездә үрү тоже ни иде инде строго. Һәм менә шул вакытта мин уяла башладым үземнең авылдан булуым белән. Аннары соң монда шәһәргә Казанга күченгәч мин ничектер бер ара булды минем татар теле, ну, татар теле өчен ничектер мин комплексовать итә башладым. Хотя мин олимпиадаларда катнашкан кеше, җиңгән кеше инде. Но менә монда группадашлар барысы да кызлар, авыл кызлары иде инде тоже, ләкин аларның татар телләре шундый матур итеп язалар, сөйләшәләр иде. Вот шуның өчен, в общем, үземнән кринжевать итә башладым. Һәм һәрвакыт шундый әйберләр өстәлеп торды. Инде эшли башлагач, мин бер ара Живой городта тоже эшләп алдым, Моң театр мәйданчыгында. Гомумән андый чараларга күп йөргәч, һәрвакыт мин үземне шулай ук хис итәм, не в своей тарелке син әйтмешли. Миңа ярдәм итә үзем белән кемнедер алып бару, яки анда таныш кеше белән очрашу. Барыбер нидер таныш кеше белән күрешкәч тә син кич буе аның белән сөйләшеп тора алмыйсың бит инде, аңа теге мунчасы бер кесе кебек ябышып. Һәм андай бер кайчан да бетмәс кебек. Ул эштәге курккан, эштәге закомплексованный бала һәрвакыт утырыр кебек. Ул танышлар менә ул кемнәр, мәсәлән? Ну, кайчандыр очрашкан, күрешкән кешеләр, бергә эшләгән проектлардан ничектер очрашкан. Типа без икебез дә монда, димәк, без үзебезнең урында. Нормда. Ну, барында әйбер. Миңа кайчакта ярдәм итә Рәдиф Кашаповның булуы һәм аның минем белән сөйләшүе. Мне нәрсә әйтә, һәм әйтәм, о, вот это уровень. Ул минем белән фикерләре белән бүлешә, димәк, мин достойны табыш. Ну, аның рандомный фикерләре рандомный вакытта килеп дәшүе, ул вообще нормальный әйбер. Рәдиф кызык кеше инде булай. Вот. Аңлыйм сине, андай әйберләр шунда нирәк уверенность бирә. Үзеңне яхшырак тоя башлыйсың. Ну, мин белмим ни өчен синдә андый комплекслар бардыр. Мин өчен синдә бар. Укытучы кыз татар гимназиясеннән килгән. Татар гимназиясендә барыбер минем татар телем камил түгел. Юк. Ансы чыннан да шулай. Вот, мин белмим ни өчен синдә андай әйбер бар, чөнки син шундый акыллы, син шундый төрле яклы. Син шундый, ну вот, һәрвакыт сине эксперт дип тәкъдим итәләр бит инде, представляют. Һәм сине андый чараларга чакыргач, димәк, ул кешеләргә, ул чакыручыларга синең фикерең бик мөһим. Чөнки син чынлап та кая барсаң да, аны төпләп нормально язып чыгара алсың. Башка андай тик блогерларны үпкәләтәсем килми, ләкин теге белмим, ашарга килгән кешеләр. Алай дип әйткәннәре юк иде. Ну вот, короче, нәрсәгә уяласың. Шул. Һәм мин тагын нәрсә турында сөйләшергә идем синең белән. Бер фикер әйтеп китсәм ярыймы менә шушы урында? Менә чараларга чакырган вакытта мин һәрвакыт үземне тоям тиешле итеп, һәрвакыт дәлилләргә. Менә мине чакырганнар икән, мин оправдать ожидания һәм аларның миңа булган инде шушы нисен ышанычын. Һәм икенче момент, мине менә шулай эксперт итеп чакыралар икән, каядыр чыгыш ясарга, фикер әйтергә. Мин һәрвакыт уйлыйм, миңа ниндер яңа проект кирәктер, миңа тагын
нидер эшем белән күрсәтергә кирәктер, нидер яңа этап, яңа уровеньга чыгарга кирәк. Мин бит инде һәрвакыт йөри алмыйм, мәсәлән, китапханәдә эшләгәннән соң мин аңлыйм иде. Мин бу китапханә тәҗрибәсе белән гомер буе беркая уже, бөт нәрсә үзгәрәчәк, уже үзгәрде китапханәдә. Шулай ук Идел журналы белән, шулай ук башка проектлар белән. Чөгүли татар кызы уже анда ВКонтактеда кеше саны күп түгел. Постлар язырга вакыт калмый. Һәм мин аңлыйм, туктап калырга ярамаганын. Чөнки бүген сине эксперт итеп чакыралар. Әгәр дә син бер урында туктап каласың икән, син уже кызык түгел, син булырга тиешсең. Һәрвакыт нидер дәлилләп торырга тиешсең кебек тоела миңа. Бигрәк тә инде мин бит әле анда 50 яшьлек хатын түгел. Һәм шуңа күрә дәвам итәргә кирәк кебек. Сократ әйтмешли, я знаю, что я ничего не знаю. Һәм шуңа күрә мин һәрвакыт үземә әйтәм, минем әле белмәгән һәм аңламаган әйберләрем шул кадәрле күп. Шуңа күрәдер, бәлки синдром самозванца һәрвакыт була торган әйбер. Һәм күбрәк яшәгән саен, күбрәк кешеләр белән аралашкан саен, син үзеңне тагын да күбрәк әйбер белмәвеңне аңлыйсың. Но мин моны начар дип санамыйм, конечно, вакытында ул бик теге авыр кабул ителә, ләкин үзеңнең теге кем үзен мактый дигән кебек, тиле үзен мактый дигән кебек, акыллы кеше үзенең нәрсәдер җитмәвен, кимчелекләрен аңлавы уже вообще супер, как будто бы. Вот. Мин сорарга идем синнән, кабат яшькә кайтсак инде, менә 25 яшь һәм 30 яшь һәм алга таба ниндидер ничек әйтим, 25-тә 20 яшьтәге кебек булып булмый, 30-да 25-тәге кебек булып булмый дигән син үзеңә ниндидер шундый шикләүләр куясыңмы, ниндидер үсеш өчен үзеңне тотып торасыңмы дип. Мәсәлән, анда менә 35-тә мин шундый әйберләргә яшәргә тиеш. Ну, шул якка Мин тырышам уйламаска андай әйберләр турында. Чөнки барысы да шундый шартлы һәм һәр кеше үзенә индивидуаль рәвештә куярга тиештер ниндидер максатлар һәм күрсәткечләр. Чөнки мин карыйм, мин элек ничек уйлый идем, мәсәлән, миңа 25 булганда, 27 яшь булганда, мин карый идем анда кайбер үземнең яшьтә булган кызларга, кемнәр анда бала тапкан да, декретта утыралар, мин карый идем, ой, ужас, деградировать итеп, анда шундый сторислар куеп, вообще акылсыз, синең тормышыңның мәгънәсе нәрсәдә, менә шулай уйлый идем мин. Мин типа постоянно движухаларда катнаша, карьеранда, проектлар. Хәзер мин карыйм һәм аларның шундый зур үсеш һәм миңа калса бала, ул вообще бик яхшы мәктәп. Мәктәптә түгел, ул проект буларак син целый кешене бирәсең җәмгыятькә. Аннан да кыйммәтрәк нәрсә булырга мөмкин. Синең ул чөгүле татар кызыңны бүген кешеләр укыйлар, иртәгә укымыйлар. Инде бала, ул бит үсә һәм ул үзенең ул синең күрсәткечең булып тора гомер буе. Син аңа нәрсә биргәнсең, син аң белән бәлки горурланырсың, бәлки юк, ул күрсәтәчәк синең бөтен хезмәтеңне. Кичкенә безнең эштәге проектлар, алар краткосрочный һәм әйтеп киткәнемчә, син һәрвакыт дәлилләп торырга тиешсең җәмгыятькә үзеңнең достойный булуыңны. Шуңа күрә һәр кешенең үз максатларыдыр инде һәм уңышның үз күрсәткечләридер. Чөнки мин хәзер аңлыйм, әгәр дә кызларның инде балалары анда инде мәктәп яшендә, алар анда инде күп әйберләр эшли беләләр, кемдер анда хәтта акча эшли, уже кемнеңдер балалары ниндидер конкурсларда җиңеп, алар шундый горурланалар, мин әйтәм, менә бит алар шундый зур хезмәт башкарганнар ничә ел буе, минем нәрсә, минем бүген бар бәлки үзеңне обесценивать бәлки, әйе. Мин шул бер әйбер турында инде, һәр кеше үзе хәл итәдер, андай универсаль күрсәткечләр булдыру яклы түгел мин. Синдә самокритика, самоирония күп булган аңлыйсың, самокритика да күп кебек әйме? Бәлки. Син белән көрәшәсеңме моның белән ничектер? Самокритика белән
Хәзерге вакытта әйе, ну ул ничектер 30 яшьтән соң башланды. Мин хәзер һәрвакыт үземәндер бер сүз әйтәм. Ну, бер-ике фраза бар минем, мин үз-үземә әйтәм бик каты борчыла башлаган вакытларда. Элек мәсәлән, миндер чарага барганнан соң нидер бер кринж ситуация булса, миндер сүз ишетсәм, үзем ялгыш нәрсәдер әйтсәм, мин төне буе уйлап чыгарга мөмкин идем. Хәзер мин үз-үземә әйтәм, син чынлап та хәзер менә шуны уйлауга, фәлән вакытыңны һәм фәлән ресурсыңны әрәм итәргә әзерме? Бу сиңа нәрсә бирә? Һәм инде сразу аңлашыла, моның мәгънәсез эш икәнлеге, и все, мин уйламый башлыйм. Аннан соң кайчакта була шулай ниндидер кринж ситуация, һәм мин мәсәлән бик каты оялам дидер әйткән сүземнән, эшләгән эшемнән, һәм аңлыйм бу оят хисе шундый масштаблы икәнлеген. Һәм миңа бер фраза ярдәм итә, мин үземә әйтәм, әйе, мин шундый. Әйе, кешеләр мине шулай итеп кабул итсен. Мин башка төрле була алмыйм. Һәм бу мине бик тынычландыра, һәм мин ничектер тынычланам. Мин идеаль була алмавымны шулай итеп кабул итәм. Ну, һәрвакыт түгел инде, но тырышам. Әгәр дә мин аңлыйм икән, хәзер мин үз-үземне self-harm масштабларын шуңа күрә кайчакта була. Кайчакта инде сүгәргә тырышам, әгәр дә бигрәктәндер конкуренция булган моментларда башка кешеләрнең яхшырак эшләгәнен күрсәм, башка кешеләрнең ниндидер көрәштә җиңеп чыгуын күрсәм, мин инде үземне битәрләргә мөмкин. Син яхшырак булдыра аласың. Нишләп алар эшли белмиләр, сөйли генә беләләр, аларның килеп чыга, ә син булдыра алмадың, менә шулай итеп мин кайчакта шундый самокритика булгалый. Билбәм, кемгәдер кызык микән? Миңа кызык. Мин синең каршыңда утырам димәк, миңа кызык. Рәхмәт. Миндә нишләптер бер ара бик көчле булып алды ул самокритика, самокопание, аеручанда нидер эшкә бәйле әйберләрдә, ләкин аннан бер ара ул бик тиз туктады һәм килеп чыкты икенче әйбер, ни өчен син бу әйбер белән гомумән шөгыльләнәсең, син бит башка әйбер белән шөгыльләнергә телисең, ни өчен син һаман шушы ноктада дигән һәм моңа кадәр булган әйберләрнең дә 25 ел, 24 ел эшләгән әйберләрне просто сызып ташлау, бетереп ташлау дәрәҗәсенә җитә торган кай вакытта әйберләр, шундый хисләр уянып ала, ләкин ничектер туктатырга тырышам һәм үземнән отвалить по возможности. Вот. Шуңа күрә никадәр күбрәк үзеңдә казансаң, шуның хәтле күбрәк авыррак була һәм теге психологиянең икенче ягы кебек инде кирәкме ул, кирәкмиме, һәркемнең үз эше. Бер китап укыдым мин бу көннәрдә. IT-компаниядә безнең китап клубы бар, һәм шушы клуб кысаларында без укыдык китап. Джон Стрелякинның «Кафе на краю земли» дигән. Укыган идеңме? Таныш. Ләкин мин аны бераз укый башладым да, и мне захотелось не читать. Нишләптер күп кеше шулай дип әйтә. Мин аның аудиоверсиясын тыңладым. Һәм киңәштем аудиода тыңларга. Чөнки аның дидер бер актер, озвучкалар эшли торган актер укый, һәм син үзеңне кинодагы кебек хис итәсең аны тыңлаган вакытта. Һәм анда чыннан да бик күп ачышлар ясарга мөмкин. Беренче тыңлый башлаганда әйен сиңәндер ул очевидный әйбер булып тоелырга мөмкин. Әмма анда бар төрле фикерләр, менә син әйткән әйберләр, мин үз урынымдамы, мин моны эшләргә тиешме дигән сорауларга җавапларын табарга мөмкин дип уйлыйм. Шуңа күрә киңәштем сиңа һәм тамашачыларга да. Рәхмәт. Ул кичкенә. Әйе, мин көз башында аны талпынып карадым укырга. Безнең коллега Рәфидә аны тоже шулай укый башлаган, ләкин ул аңа ошамады. Мин дә ачып карадым да, ничектер язылу стиле, әйе. Аннан соң Озонда заказ бирергә идем, аннан соң шулай ук тоже отзывларын карадым да, алар бик яхшы булмагач, әйтәм, ну күрәсең бу. Чынлап, отзывлары начар. Шундый сатучы миңа эләккәндер бәлки вакыты җитмәгәндер. Яндекс подпискаң булса, анда Яндекс книгада бушлай тыңларга мөмкин. Ярый, рәхмәт. Минем гомумән начар гадәт бар, күп китапларны мин параллель укыйм. Мин дә шулай. Вот, ничектер ул миңа шулай ошый. Берсеннән туйсам, икенчесенә сикерәм. Вот. Төрле темалардан шундый сикереп йөрдек. Бәлки синең үзеңнең күңелеңдә нәрсәдер утырган, ниндидер утырган бер тема бардыр, сөйләшергә, әйтеп китәргә берәр фикерең тугандыр. Синең белән күп әйбер турында сөйләшеп буладыр, син генә әйткәндә, өстен генә теге вакыт алай күп булмагач. Мин бөтен теләгән әйберне әйттем кебек, мине нәрсә борчый, мин үзем турында бик күп сөйләгәч, әзрәк шулай
оңайсызлык кичерәм, чөнки бәлки җавап итеп синнән дә сорыйсы әйберләр күп булгандыр кебек тоела миңа. Бәлки менә син сөйләп китерсең бу урында. Менә син подкаст башында әйттең, мин монда чакырган кешеләр белән әңгәмәләр монда чакырган кешеләр белән әңгәмәләр аша үз юлымны табырга телим дип әйттең. Конкрет нинди сорауларга җаваплар эзлисең син тагын? Син нәрсәләр борчый? Мине бик күп әйберләр борчый. Ну вот опять-таки беренче подкастка кире кайтсак, мин анда сөйләдем инде соңгы арада. Белмим, син хейтишме ул әйберне юкмы? Кризис 25 дигән әйбер белән как будто бы очрашкан кебек булды да инде. Һәм бер моментта башында нәрсәдер шулай ниндидер корт кимерә башлады да, маңа кадәр эшләмәгән әйберләрне мин эшләп карарга булдым. Подкастны яки ниндидер форматта үземне кадрда күрү минем өчен күптән теләгән хыял иде инде, һәм әйтәм, давай эшлибез. Беренче чыгарылышны карагачтан, әлбәттә, мин кринж кичерсәм дә, барыбер мин аны дәвам итәргә булдым. Нинди сорауларга җавап эзлим дигәннән, монда сорауларга карата күбрәк менә шулай кешеләр белән бергә казынып утырудыр инде, төрле темаларда казынып утыру. Аның өчен психологлар булса да, кеше белән тере кейслар белән аралашканда бит инде барыбер ул башкачарак. Монда нәкъ менә кая барырга алга таба, ничек эшләргә, ничек оялмаска, шул ук менә кеше янына чыкканда ничек кринж кичермәскә, ничек ул элитарный мәдәнияттән курыкмаска, менә шундай әйберләр, вак-вак әйберләрдән пазл җыясы килә. Менә шулай. Ну менә мин хәр куркытканмындыр инде үземнең һаманда 34 яшьтә кринж кичерәм дип сөйләп. Юк, дөресен генә әйткәндә, ул шундый алмашына торган состояние бит инде. Син качели дип әйтәләр, иҗади кешеләрдә. Син бер көнне үзеңне шундый дахи итеп китергән килсең, мин алардан барысыннан да акыллырак, мин әллә нәрсәләр уйлап таба алам. Икенче көнне син уйласың, мин бит бер нәрсә дә белмим, алар шундый акыллы кешеләр, мин алар янында менә чүп кенә дип. Бу нормальдыр бер яктан, но иң мөһиме инде бер якка авышмаска һәм самокомпания белән шөгыльләнмәскә. Һәм үзеңнең хәзерге яңа буын, гомумән 25 яшь кризисы дип әйткәч, минем әйтәсе килде. Охшайте осознанные зумеры. Без 25 яшьтә вообще анда бер нәрсә аңламыйча, уйламыйча, бүген бар, иртәгә юк. Нинди эш бирәләр, шуңа барып эшлисең. Хәзер инде бик мине сөендерә, менә шундый сез һәрвакыт сораулар бирәсез үз-үзегезгә. Бу уже бик шәп күрсәткеч. Һәм син әйтеп киттең, менә мин дә 34-тә анда шундый темаларга анда белмим, уйланырмын микән, эшләрмен микән, миңа калса сезнең буынны тагын да яктырак киләчәк көтә, чөнки сез инде хәзер күп нәрсәләрне яхшырак аңлыйсыз һәм яхшырак эшлисез. Мин хәтта куркам кайчакта. Менә 25 яшьлекләр кайсыдыр эшне минем кебек яисә миннән яхшырак башкарсам, әйтәм, так. Миңа андыр курсларга язылыргадыр бәлки. Менә мин Адель Замалудиновның курсына керергә ризалаштым, чөнки миңа зумерский караш кирәк. Мин скуфланам. Шуңа күрә бер кашан да үзеңдә шикләнмә. Синең бүген эшләгән эшләрең барысы да мине сокландыра һәм минем уйлавымча синең барысы да супер килеп чыга хәзер һәм килеп чыгачак. Рәхмәт. Да, я сделала подкаст, чтобы слышать такие слова. Шутка. Ну, не шутка. Ну, во всем есть доля правды. Чынлап та вообще бик күп темаларга сөйләшәсе килә синең белән. Мин уйлап торам, кайбер кунакларны вакыт үткәч кабат чакырырга дип, нәрсәләр үзгәрде, мәсәлән, нәрсәләр анда инде яңалыклар бар дип. Шуңа күрә бәлки кабат очрашып булыр, гади тормышта да очрашып сөйләшергә кирәк. Минем шундый тәкъдим бар, шундый традиция кертергә булдым. Һәр подкаст озагында кунак белән мин төшәм шундый пленочный фотоаппаратка, махсус фотоаппарат алдым. Һәм тапшыру бит инде тасма дип атала. Һәм озактан шушы пленкасы картриджы тулгач,
аны мин проявлять итеп, минем бер тосма барлыкка киләчәк, һәм ул фотоларны мин сиңа да җибәрермен. Вот, Шәп. шулай итеп безне Фирүзә фотога төшерәчәк. Супер. Хәзер. Давай. Ностальгия мезгілі. Да. Давай. Ничего көтерлік. Ничек җайлы. Ура! Рәхмәт. Фирүзә безнең шәһәр кардинал. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә сиңа. Вакыт табып шундый тыгыз графигың арасында вакыт табып килүең өчен. Мин бик шат идем. Алга таба да давай күрешик, сөйләшик. Рахмәт шакыруың үшін. Бик зур рахмәт. Бик күңелле булды. Рәхмәт булды. Рәхмәт.